Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Мобилизация кысаларында Чаллы шәһәреннән чакырылган хәрбиләр туганнары белән очрашты. Бу игелекле чараны кем оештырган, якыннары кемгә рәхмәтле? Татарстанның ветераннар пенсионерлар иҗтимагый оешмасы төзелүгә 35 ел Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония сәхнәсендә узган тантаналы чарадан безнең махсус репортаж. Җыр яза аны үзе башкара, өздереп баяндау уйны язучы өстәвенә Разил Вәлиевнең партадашы. Кем ул? Чыгарылышыбызны мобилизация темасыннан башлыйбыз. Татарстанда мобилизацияләнүчеләрнең балигъ булмаган балаларына бер тапкыр бирелә торган акча билгеләнде. Әлеге гаиләләрнең һәрбер баласы 20 мең сум акча алачак. Әлеге карарны республика премьер-министры Алексей Песошин имзалады. Мобилизацияләнүчеләрнең балаларына түләү өчен акчалар республиканың резерв фондыннан бүлеп бирелә. Түләүләр Татарстанның хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы тарафыннан оештырыла. Ә инде Чаллы шәһәреннән өлешчә мобилизациягә чакырылган хәрбиләр туганнары белән очрашты. Моның өчен Чаллыдан махсус автобус оештырылган иде. Алар арасында Чаллыдагы хәбәрчебез дә бар иде. Особенно любит он конфеты. Сказал, мама, привези килограмм конфет. Вера Круз көлеп улының баллы ризыкларын яратуын сөйләде. Аның үтенече буенча ул конфетлар алып бара. Ул 29 сентябрьдә Казан танк училищесына китә. Шул вакыттан бирле алар аның белән телефон ошагына аралаша. Беренче очрашу 2 атнадан соң. Вера Круз сүзләре буенча улының өйгә кайту мөмкинлеге була, ләкин ул калырга карар кыла. У нас там в Луганске у меня... Минем туганым Луганскида яши. Аңа шалтыратып, улым сезне сакларга бара дип хәбәр иттем. Шалдан Казанга барлыгы 9 гаилә китте. Бу 16 кеше дигән сүз. Кайберәүләр балалары белән киттеләр. Мен улым янына барам, Зиганшин Ранис. Ул армиядан кайттыгын әле 20 яшь тулып кына килде. Менә хәзер үзе үстеләге белән китте. Шуның янына барам. Әмма мобилизацияләнүчеләрнең туганнары резервтагыларның сугышчан рухын гына күтәрергә бармый. Алар шулай ук илне саклаучыларга җылы киемнәр һәм өйдә пешерелгән камыр ризыклары да алып бара. К нам обратились несколько семей и говорят, можно ли нам организовать автобус для поездки. Безгә берничә гаилә Казанга, улларыбыз янына барырга автобус оештырып булмас микән дип мөрәҗәгать итте. Без бер сүзсез оештырабыз дидек. Һәм Үзәк районында яшәүчеләрнең барлык туганнарына шалтыраталар, 20 гаилә үзләре мустакил барырга була. Кайбер предприятиеләр шулай ук өлешчә мобилизация кысаларында чакырылган хәрбиләрнең гаиләләре өчен автобус бирде. Башка темаларга. Татарстанның ветераннар пенсионерлар иҗтимагый оешмасы төзелүгә 35 ел тулды. Шуның айдан Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония сәхнәсендә тантаналы чара узды. Тулырак алдагы язмада. Ветераннар оешмасы республика язмышына, аның иҗтимагый тормышына битараф булмаган өлкән буын кешеләрен берләштерә. Безнең оешма 87 елда бирле үзенең эшен алып бара, 35 ел быел. Менә быел да безнең бөтен делегациялар бөтен районнардан килделәр. Алар тәңгәсез калып безнең ветераннар. Алар тормыштан ям тәвеп, тәм табып яшәгән кешеләр алар. Алар күңелсезлеккә бирмәскә тырышалар. Хәер, аның өчен күңелсезләнү өчен дә, күңелләнү өчен дә чаралар безнең сәбәпләр бик күп инде. Мәртәбәле кунаклар арасында республиканың дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә бар иде. Парламент җитәкчесе бу очрашуга имтиханга килгән кебек әзерләнүен искәртте һәм Татарстан иҗтимагый тормышында ветеран оешмасының зур ролен билгеләп үтте. Бүген республикада 900 меңнән артык өлкән кеше яши. 35 ел вакыт эчендә ветераннар советы республиканың иң абруйлы иҗтимагый оешмаларының берсенә әверелде. Районнарда һәм шәһәрләрдә 55 җирле совет төзелгән. Нурлатта капиталь цикләндерүдән соң тантаналы рәвештә безнең ишегалды президент программасы кысаларында күп фатирлы йортларның ишегалды территориялары ачылды. Хәзер Шикәрчеләр микрорайонында яшәүчеләр өчен эскәмияләр, ачык сәхнә, балалар һәм яшьләргә спорт тренажерлары бар. Микрорайон чарасында шәһәр җитәкчелеге дә булды. Нурлат районы башлыгы Алмаз Әхмәтшин өлкән яшьтәге актив кешеләргә, подрядчы оешма вәкилләренә рәхмәт хатлары тапшырды. Шикәрчеләр микрорайонының ишегалды мәйданчыгы шәһәрнең быел ачылган 24-нче иҗтимагый киңлеге.
Октябрь көзнең икенче айы. Бу айда агачлар төрле буяулар белән бизәлеп, яфракларын куя башлый. Халык сынамышлары буенча октябрь айында каенга карагыз, яфраклар әле кыелмаган булса, кар соң ятачак диләр. Синоптиклар бу атнага нәрсә фараз итә? Бу турыда Ания Гыйбадуллиндан сорарбыз. Хәерле иртә, Ания. Хәерле иртә, Шулпан. Быелгы көз әбиләр чуагын көтүчеләрнең сабырлыгын сыный. Шын әбиләр чуагы өчен температура көндезге сәгатьләрдә 15 градуска кадәр күтәрелергә, төнге сәгатьләрдә 5-7 градустан да түбән төшмәскә тиеш иде. Сентябрь айы матур көннәргә саран булды. Инде менә октябрьнең дә яртысы үтеп бара, ләкин көз якты һәм җылымса көннәр белән сөендергә җыенмый әле. Тулаем алганда үзәк Россиядә алтын көздән салкын көзгә күчеш башлана. Әмма синоптиклар октябрь климат нормасыннан җылырак булачак дип фаразлый. Хәзер Татарстандагы һава торышы турында. Көн сайын ук тоташ яңгыр яумаса да, бу атнада кояш сирәгрәк күренер, болытлы һава булыр дип фаразлана. Бүген узган елларга караганда җылырак була, көн 10 градуска кадәр җылына. Ләкин иртәгә берсе көнгә температура төшә башлый. Атна уртасында 3 градустан 6 градуска кадәр җылы булачак. Төнлә температураның 0-дан түбәнрәк булу ихтимал. Атна азагына тагын бераз җылыну фаразлана, тик яңгырлар көтелә. Атна дәвамында җиләс, яңгырлы һава саклана. Җылырак киенеп, үзегез белән кулчатырлар йөртү артык булмас. Иң мөһиме, күңел күгебез аяз булсын, уңышлы эш атнасы сезгә. Бүгенгә менә шулар иде, Шулпан. Рәхмәт, Ания. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Иң соң суктырыла торган культураларның берсе. Мамадыш аграрийлары көнбагыш уңышын җыярга чыкты. Быел аны районда 2000 гектарга якын майданда үстерделәр. Бөртеклеләрне басудан киптерү өчен ашлык кабул итү предприятиесенә, аннан май ясау заводларына озатылачак. Мамадыш районыннан Илнур Юнусов репортажы. Илнар Фәләхов әлеге басуга яз көне минераль ашлама кертүдә, кабат көнбагыш орлыгын чәчүдә катнаша. АПК азык-төлек программасы җәмгыятендә 2019 елдан хезмәт куючы Ират сүзләренчә, көннәрнең яңгырсыз торуына файдаланып калырга кирәк. Көзге һава торышына ышаныч аз. Механизатор кәефләрнең яхшы булуын, уңышның мул чыгуын искәртә. Жатканы да и комбайны да килебез уже зерновойдан соң кукуруз белән или гымбагашка. Анда шулук комбайн дип әйтергә була, но бик күп отличиелар, потому что монда икенче әйберләр карала инде, илекләр икенчеләй киләнә, бөтенләй барабаннар, бөтен нәрсә дә аерыла инде. Ну, нәрсә әйтергә, мин комбайннан зарланмыйм, бик әйбәт, бик эшләй, но була көне белән, но кая барасың, тимер бит инде. Но барыбер карарга кирәк инде, иртә белән килгәч, иң беренче булып үрдерәбез, майлыйбыз инде, көндә ул. Быел районда көнбагышны бары тик АПК азык-төлек программасы җәмгыятендә генә үстерделәр. Аның мәйданы 1987 гектарны тәшкил итә. Шуның 990 гектары хуҗалыкның Нократ бүлекчәсенә туры килә. 4 төрле сорт чәчелгән. Көнбагышның бездә 4 сорты бар. Менә бүгенге көндә комбайннар чыкты. Бөтен басуда күздән тирәнтен сукаландылар. Ашлама сибелде, калимак сиптек и üstəmə diamofoskalar birəşliklərdən çebildi. Хуҗалык кырларында әлегә 5 комбайн эшли, аларның бункерыннан бөртекләрне ташуга прицеплы 5 автомашина беркетелгән. Җитәкчелек тагын өстәмә техника җәлеп итәргә планлаштыруларын да әйтте. Басудан уңыш 19% дымлылык белән узатыла. Быел Нократ бүлекчәсе хезмәтчәннәре бөртекле культуралардан рекордлы уңыш җыеп алды. Язгы бодай гектарыннан 66, арыш 56, арпа 50, көзге бодай 46 центнер уңыш бирде. Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Мамадыш районыннан Татарстан яңалыклары өчен. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Татарстан Кремлендә Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис Минхаҗевның иҗатыма 50 әтиемнең тууына 110 ел дип исемләнгән шәхси күргәзмәсе ачылды. Татар орнаментлары белән дан казанган рәссам бу юлы иҗатын әтисе истәлегенә багышлаган. Күргәзмәдә рәссамның майлы буяулар белән ясалган 50-дән артык каллиграфик композициясе һәм картинасы тәкъдим ителде. Шулай ук галерея залында авторның пейзаж, портрет һәм натюрморт жанрында иҗат ителгән әсәрләре дә урын алган иде. Мөдәррис Хаҗевның шәхси күргәзмәсе белән тамашачылар 14 декабрьгә кадәр таныша алачак. Матурлык ул бер кешедә битараф калдырмый торгандыр. Һәм әлбәттә мин менә туганда, бишектә ятканда шушы матур шелтәләрне күреп, һәм әзрәк бишектән башны күтәргәченнән тәрәзәнең теге кышкыны коткан бизекләреннән, теге коткан бузыннан бизәк кебек әйберләр күрә идем. Тагын да күтәрелә төшкәченнән истәлдәге әнинең ашаулыклары матур. Аса карасаң, әнинең читекләре гомумән мин гел матурлык арасында үскәнмен.
Şundan da Şəmərdanның әтән бит, ул урман içində булгашыннан, ул инде үзем матурлык җизалы җирдә. Анда күп кашкан наратлар, анда шундый зифа кайыннар, аларга мин һәрвакыт мәктәбән китә идем. Һәм инде әти урманчылыкта эшләгәннән кичкенә вакыттан бери пишән чабайдык. Һәм ул пишән чапкандагы шушы үләннәрнең матурлыгы, һәм инде шушы кигәннәрнең усаллыгы, алар барсы да күңелдә шундый ярылып калдылар. Республикабызда гомер озынлыгы белән үрнәк булырлык гаиләләр бар. Саба районы Сатыш авылында гомер итүче ветеран укытучы Тәгъмилә Садыкова өчен октябрь айы бәйрәмнәргә бай булды. Быел ул 95 яшен тутырды. Юбиляр белән Сабадагы хәбәрчебез Гөлшат Галиакбәрова очрашып кайтты. Тәкмилә бик матур итеп киенеп, сабыр гына кунаклар килгәнен көтә. Иң кадерлеләре балалары, онык-оныкчыклары бүген янәшәдә генә. Картлык көнендә ул бик бәхетле, барсының да хөрмәтен, кайгыртуын тоеп яши. Тәкмилә Биюзе Теләше районы Савыш авылы кызы. Хезмәт юлын 1945 елның 1 сентябрендә Югары Шытсу урта мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укытучысы буларак башлап җибәрә. Аннары Орташ, соңрак Сатыш авылына укытучы итеп билгеләнә. Ветеран укытучыны иң гаҗәпләндергәне ул вакыттагы балаларның тәрбияле булулары. Укучыларым бик хөрмәт иттеләр, бик тыңладылар сүземне. Тәкмилә бине Сатыш авылында барсы да хөрмәт итә. Тормыш иптәше Ибраһим абый белән бик игелекле балалар тәрбияләп үстергәннәр. Аны олы юбилей белән котларга район, авыл җирлеге, мәктәп җитәкчелеге килде. Һәркем аны котлап, ихлас теләкләрен җиткерде, истәлекле бүләкләр тапшырды. 6 балага гомер бүләк итсә дә, өчесен бик яшьли җирләргә туры килә Тәкмилә апага. Бүген кызы Раилә, улы Ирек, килене Розалия, онык-оныкчыклары аның төп яшәү кеше. Төп йортта улы Ирек гаиләсе белән бәхетле гомер кичерә. Килене Розалия апа белән алар икесе дә укытучылар. Төп йортта гомер буе бер-берсе белән аңлашып гомер кичерәләр. Безнең төп йорт буларак, әнә Сабиныкы мәрхүм Каим 2 баласы, апаның 2 баласы, безнекеләр 2, безнең яни үзе 6 бала җәйләрен тәрбияли торган иде. Мәктәп еллары вакытында кышкы каникул булса да, көзге каникул булса да, җәй каникул булса да, безгә кайта торганнар иде. Менә 6сы да алмаклашып шунда үстеләр. Әбиләре үзләре белән ияртеп йөрде. Тәрбияләде, укырга өйрәтте. Гомер буе авылда берничә генә булганнар ала, Казан утлар журналын алды, гомер буе стопка белән торды, мәгарифне бер калдырмады. Кичләрен менә һаманда хәтерлим, аяк бөкләп, газета журнал укып торадыр. Сөйініп шатларым яшим, бүтін әнейінің қарау Розалия өстінде, Аллаға шүкір, ул бүтінісін башқара. Кызы Раилә апа, мин бу йортка шул кадәр сөйінеп кайтам. Моннан алып киткән җылылык миңа әле бик озакка җитә ди. Әтием дә, әнием дә бик яхшы тәрбия белән үстерделәр. Әбием дә булды ул вакытта. Шуның кадәр инде концертлар куеп, шулай иттереп, бер-беребезгә ярдәмлекле булып үстек. Төп йорттагы улы Ирек, килене Розалия, шулай ук укытучылык династиясын дәвам итүче оныгы Илнур өчен Тәкмилә би иң кадерле кеше. Туганлык йомгагын нык тотучы ак әби дә ул. Үзенең 75 яшьлек юбилей кичәсен Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Хәмзин билгеләп үтте. Әлеге чара Татарстан язучылар берлегендә узды. Бирегә аны котларга сәнгать, әдәбият әһелләре җыелган иде. Теманы Динә Нәҗметдинова дәвам итә. Шын талант иясе, җырчы, сатирик, конферансье, режиссер, популяр көйләр авторы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Хәмзин исеме күп кырлы шәхес буларак танылган. Татарстанның Түбән-Кама районы Ташлык авылында туа. Мәктәп елларында партадашы Рәзил Вәлиев белән иҗатка гашыйк булалар. Качырып кына шигырьләр, җырлар язалар, шулай итеп иҗат юлына басалар. Мен теге общий тетрадьләр бит инде шуны тутырып шигырьләр язалар, җыртып атып кайдыр укый күрмәсеннәр дип. Кайберләре калган, миңа укып күрсәтәләр кемгәдер, эләккән классташларга. Матур язган булганым икән мин. Юбиляр тормышның ошысын да, тишесен дә татып караган. Җиң сызганып, төрле өлкәләрдә эшләгән. Мин әйтик, ат җиктем, авылда пишән ташыды, пишән чаптым, мин утын кичтем, мин монда килеп грузчик та булдым, мин аппаратчик та булдым, мин монда булдым, мин бик балта остасы да булдым, мин Казанда еме. Юбиляр бик күп җырлар, эстрада өчен юмористик хикәяләр авторы. Иҗатын яратучы һәрбер кеше язучылар берлеге тамашачылар залында Алмаз Хәмзиннең 75 яшьлек юбилей кичәсенә җыелды.
Юбилей кичәсендә күп еллар иҗат иткән җырлар һәм сатирик шигырьләр яңгырады. Барысы да тормыш тәҗрибәсеннән алып язылган. Тамаша барышында Алмаз Хәмзин көчле алкышлар һәм бүләкләргә күмелде. Лаухаты, рәхмәт хаты, аны кайткач җәмәгатең белән укысын, хатының белән. Иҗат юлын шәхси тормыш белән бер рәттән алып барырга җиңелләрдән түгел. Ләкин Алмаз Хәмзин 3 бала тисе һәм үз хатынын бәхетле иткән ир. Һәр чак уен көлке белән генә булмый, тормышка җитдилек белән карарга кирәк ди сатирик. Мин кырыс бик. Кырыс бит инде маймыл кебек тәсә кайда сикереп, нитеп көлдереп йөреп булмый бит инде. Бүгенге көндә Алмаз Хәмзин Шаян журналы редакторы. Киләчәк хыялы тагын да күбрәк китаплар нәшер итәргә һәм 80 яшьлек юбилей кичәсен уздыру. Динә Нәҗмәдинова, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Әлеге проект Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев алып бара. Бүген сүзебез Татарстанда беренче хатын-кыз композитор, артист һәм җырчы Сара Садыкова турында. Татар тарихына онытылмас әсәрләре белән кирип калган күренекле композиторның киләсе елда 110 еллыгы билгеләп үтелә. Шул уңайдан республикада инде әзерлек башланды. Татар халкының беренче профессиональ хатын-кыз композиторы, талантлы актриса һәм 20-30 елларда атаклы җырчы Сара Садыкова 1903 елның 1 ноябрендә Казанда Мөхәммәд Гариф агай һәм Биби Гайша апа гаиләсендә дөньяга килә. Башлангыч белемне Фатиха Аитова мәктәбендә ала. 1921 елда Казан педагогия техникумында укыган вакытында ук җырчы һәм актриса буларак Бүз егет спектаклендә Сәхиб Җамал ролен башкарып, тамашачылар күңелен яулый. Талантлы кыз композитор Солтан Габәши тәкъдиме белән Мәскәүгә укырга китә. Һәм 1922-28 елларда консерватория каршындагы музыка техникумында укый. Мәскәү үзәк татар эшче театры сәхнәсендә уйный. 1924 елда театрның сәнгать җитәкчесе һәм баш режиссеры Газиз Айдарский белән гаилә кура. 1930-34 елларда Казанда Татар академия театрында эшли. Әлеге чорда ул Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар, Зәңгәр шәл, Кандыр буе, Таҗи Гыйззәтнең Наемщик музыкаль драмалары буенча куелган спектакльләрдә төп рольләрне башкара. Муса Җәлил, Салих Сәйдәшев һәм башка мәшһүр шәхесләр белән якыннан аралаша. 1934-38 елларда Мәскәү консерваториясе каршындагы Татар опера студиясендә укый. Шул чорда Мәскәү художество академия театрының 35 еллыгына багышланган тантаналы чарада театрны нигезләүчеләрнең берсе Станиславский сорауы буенча Сара чыгыш ясый. Җыр тәмамлангач, Константин Сергеевич аның янына күтәрелеп, җырчының кулын үбә дә сезне зур киләчәк көтә ди. Студияны тәмамлап кайткач, 1938-48 елларда булачак музыка даһие Татар опера һәм балет театрында эшли. Аның тарафыннан башкарылган Рәйхана, Саҗидә, Галия Бану, Сәрвәр партияләре югары профессиональлек үрнәге булып тора. Җырчы буларак аның репертуарын татар, башкорт халык көйләре, татар композиторлары иҗат иткән романслар һәм арияләр били. Сара Садыкова татар музыка, театр һәм профессиональ вокал башкару сәнгате үсешенә гаять зур өлеш кертә. Композитор буларак аның иҗаты бигрәк тә җыр жанры белән бәйле. Аның иң популяр җырлары арасында Әхмәт Еркәй, Мустафа Нугман, Сибгат Хаким, Гомәр Бәширов, Хәсән Туфан, Гөлшат Зәйнәшева сүзләренә язылган Көтәм сине, Балкый Шәймирза утлары, Әй язмыш, Җидегән чишмә, Казан кичләре, Туган авылыма, Ак пароход бүгендә яратып тыңлана торган әсәрләрдән. Җыр сәнгатенең җәүһәрләреннән санала. Алар милли мәдәниятебезнең алтын фондына керде. Ул 300-дән артык җыр, инструменталь әсәрләр иҗат итте. Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев
мәшһүр композиторыбыз шәхесе хакында Сара апа иҗаты белән мәдәниятебез күгендә мәңге сүнмәс йолдыз булып калыкты. Сара Садыйкова моң шишмәсе ул. Халкыбыз яшәгәндә моң яшәр. Моң яшәгәндә йөрәк түребездә Сара апа Садыйкова да яшәр диде. Халкыбыз аны яратып, үз итеп калфаклы сандугач дип атады. Ул актив җәмәгать эшлеклесе буларак та киң танылды. Казанның Максим Горький исемендәге клубы каршында татар халык хоры оештырды һәм күп еллар аның җитәкчесе булды. Яшь талантларны барлау һәм аларны үстерүгә зур көч куйды. Сара Садыйкова 1986 елның 7 июнендә арабыздан китеп барды. Җәсәде Казанның татар бистәсе зиратында җирләнде. Ул ТССРның халык артисты, РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе исемнәренә, ТССРның Габдулла Тукай исемендәге бүләгенә лаек булды. Аның истәлегенә багышлап һәм иҗат мирасын пропагандалау максатында Казанда, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта музыкаль фестивальләр, конкурслар, концертлар үткәрелә, фильмнар күрсәтелә. Чаллы шәһәрендәге концертлар залына, Казандагы һәм Апас районы Тутай авылындагы урамнарга аның исеме бирелде. Казанда ул яшәгән йорт диварына истәлек тактасы куелды. Тутай авылында аның музее эшли. Мәктәп аның исеме белән аталды. Әлеге күркәм чараларны гамәлгә ашыруда, әнисенең иҗади мирасын барлауда, әсәрләрен даими рәвештә дөньяга чыгарып, киң җәмәгатьчелеккә җиткерүдә кызы Әлфия Айдарская биниһая эш башкара. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Амери бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.